Советлар Союзы геройы Борис Кузнецов исемендәге Казан кадет мәктәбендә тагын бер матур очрашу булып узды. Россия хезмәт данында исемләнгән халыкара комплекслы экспедиция вәкилләренең чираттагы тукталышы Казанда оештырылды. Тулырак киләсе язмада. Яш буын вәкилләре өчен әлеге очрашу бик урынлы булды. Әле генә башлангыч сыйныфны тәмамлап, кадет мәктәбендә укырга теләк белдергән һәм инде анда укыган балалар өчен батырлык дәресләре, туган илне, туган җирне, әти-әни, әби-бабайлар батырлыгы турында сөйләшүләр оештыру яшь буын күңелендә бары тик матур хисләр генә тәрбияли. Оештыручылар да нәкъ шуны күздә тотып эш йөртәләр. Тепло, радушно принимают в Казанской кадетской школе. Безне Казан кадет мәктәп-интернаты бик җылы каршылады. Мәктәп һәм аның музее белән таныштырдылар. Җиңү паркында булдык. Казан шәһәренең хезмәт батырлыгы темасы буенча семинарда катнаштык. Арбузов музеен карадык. Ә менә бүген кадет мәктәбе балалары белән очрашуда катнашабыз. Без 2017 елдан бирле шушындай экспедицияләр оештырабыз. Тематик яктан ул һәр елны үзгәреп тора. 17 елда экология, әйләнә-тирә мөхитне саклау буенча булса, 18-19 елларда Япония-Россия дуслыгы елы уңаеннан. Үткән ел бөек җиңүнең 75 еллыгына багышладык, ә быел исә хезмәт батырлыгы турында зур кичәләр оештырабыз. Билгеле булганча, Россиянең 32 шәһәре хезмәт даны исемен йөртә. Biz инде 2 ай юлда 15 мең чакрым юл үттек. 19 сентябрь көнне Кремль мәйданына кайтып җитәрбез дигән өметтә калабыз. Курсантлар әле генә сынау үтү өчен оештырылган лагерьдан кайтып, әти-әниләре белән очраштылар. Сизелеп тора, балалар хәрби дәресләрне үзләштерә башлаганнар. Алар өчен хәрби һәм хезмәт батырлыгы зур үрнәк. Мин бик шатмын. Безнең балаларыбыз, безнең малайларыбыз кадет мәктәбенә керәләр. Алар патриотик лагерьдә бер атна булдылар. Менә монда ирләр, безнең балаларыбыз, безнең малайлар без белән очрашалар. Алар бер-берсенә тәҗрибә бирәләр. Бүгенге көндә мәктәпләрдә патриотик тәрбия бирү иң мөһим әйбер. Һәм менә бу очрашу шушы иң мөһим әйберләргә керә дип әйтим. Әлеге экспедицияның төп максаты да яшь буынга шәһәрләребез даны турында мәгълүмат бирү. Үзе исән чакта Борис Кириллович Кузнецов Владимир Владимирович Путин белән очрашуга Казаныбызның хезмәт батырлыгын раслап, үтенечен әзерләп бара. Бүген Казан Россиянең шәһәрләр даны исемлегендә. Кадетларны ул бала килгәч мәктәпкә, ул балага акыл гына бирү түгел бит, аны әле әзерләргә кирәк бу тормышта яшәргә, шулай бит. Ул тормышта яшәр өчен аның күңелендә, аның ишендә үк булырга тиеш менә шушы эшчән кешеләрне яратып, аларга хөрмәт биреп, аларга менә шундый үсәргә кирәк. Аны монда өйрәтмәсәң, яшьтән үк аннары өйрәтеп булмастыр дип уйлыйм без. Өлкән кешеләр киләләр, эшләгән, күргән, бик очрашабыз менә безнең Татарстанда бик көчле бар общественная организация Герои Татарстана. Менә алар белән үзләренең эшләгән вакытларын, нинди авырлыклар булган, ничек ул авырлыкларны кичергәннәр алар. Аларны балалар белергә тиеш. Ничек менә сугыш вакытында геройлар хезмәт иткән. Балалар өчен ул бик файдалы нәрсә дип уйлыйбыз без. Менә аларга акыл бирер өчен әйтәм бит, менә бала укыр өчен анарга акыл кертергә кирәк. Бала акыллы булсын өчен аны укытырга кирәк. Экспедиция Мәскәүнең Кремль мәйданыннан башланып, бик күп шәһәрләребезне үтеп, яңадан Кремль мәйданында тәмамланачак. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.